إله إلا الله. Ширек гасыр җыелган хезмәт, иң мөһиме гасырларга калачак. Шамил Зиннур улының Коръән китаплары җыюы Финляндиягә баргач башлана. 1993 елда була ул. Менә шул вакытта безне өлкән ханым Али һәм аның хәләл җиффәте Абдулла абый өйләренә кунакка дәштеләр. Аларның зур диварларында тулы шулай китапханә, китаплар. Һәм аның күпмедер өлеше бар, тик Коръәннәрдән генә тора. Һәм алар безгә Коръән дә бүләк иттеләр. Һәм шул вакытта Шамил Зиннуровичның уланы ашыктан ашык башта әйтмәде, башына фикер килгән, шушы Коръәннәрне җыю. Башта бу шөгылен беркемгә белгертми, соңра кая барса да Шамил Закировка Коръән бүләк итә башлыйлар. Үз сәяхәтләреннән артистлар да, җәмәгать эшлеклеләре, сәясәтчеләр дә буш кул белән кайтмый. Көннән-көн аның шушындай яклары, яңалыклар булып безгә ачыла башлады. Хәтта мин хаҗга барырга дип, Фатиха алырга дип Шамил Зиннурович янына кергәч шул ялып кына Фәнис миңа Мәккә басмасы алып кайта алмассың дип сораган иде. Мин әлбәттә ул басманы Мәккә басмасын алып кайтып тапшырдым. Әлеге китап биредә шулай ук безнең милләтебезгә, халкыбызга хезмәт итә дигән уйдамын. Чөнки бу Шамил Зиннуровичның үзенә күрә зур тормышының ноктасы булды. Менә шул нокта ул хәзерге көндә күп нокталар булып дәвам итә. Аның эше тукталмады. Коръәннәр башта директор бүлмәсендә җыелып барган, аның Камал театры фойесында тора. Инде Кылшәриф мәчетенә таш куелган көнне Шамил Зиннур улы тупланмасын Аллаһ йортына бүләк итәм дип нәзер әйтә. Күп гасырлар дәвамында мөселман дөньясында, Төрки дөньясында мәчет каршында китапханәләр булган кебек, Кылшәрифнең дә үзенең китапханәсе булуын теләвен күрсәтә. Һәм бүгенге көнгә килгәндә без бу китапларны кулга алып, битләрен ачып укып карыйбыз һәм ул китап битләрендә бүләк итеп биргән кешеләрнең матур сүзләре язылган һәм без бу язулар буенча һәм Шамил абый үзе язып калдырган шундый төрле аңлатмалар буенча бу китапларны кем бүләк иткән, аның тарихын җигеп, гади генә бер китапханә түгел, шундый халык җыйган китапханә һәм хәтта шундый милләт җыйган китапханә икәнен аңлыйбыз. Кылшәриф мәчете ачылганга иде ул вакытта. Мин шуны ишеткәч, мәйтәм Шамил Зиннурович, минем бабаемның Авзаладдин хәзрәтнең Коръәннәре бар. Мин дә шуларны тапшырыйм әле дип. Әлбәттә, Наилә, китер диде инде. Менә минем дә монда үземнең бер өлешем бар. 2008 елда Шамил Зиннур улы Закиров үзенең Коръән китаплары коллекциясын Кылшәриф мәчетенә бүләк итә. Барлыгы 613 басма. Әлбәттә, инде әлеге күргәзмәдә аларның берничәсе генә 32 китап кына тәкъдим ителгән. Инде калган Коръән китаплары Кылшәриф мәчете музее фондларында саклана. Тупланманың бір өлеше күчмә күргәзмә өчен файдаланыла. Екатеринбург, Уфа, Чиләбе, Мәскәү, Пермьдә күрсәтелгән. Быел Төмән якларына чыгып китәргә торалар. Нәкъ Шамил Зиннур улы теләгәнчә, коллекция халыкка хезмәт итә. Менә быел килеп кергән бу басма, бу моны Казанда басылды, бу благородный Коран, бу Муса Бигиев тарафыннан татарчага тәрҗемә ителгән, бу комментарийлар һәм менә моның бу басмасы без аның бер төрле вариантын Фәрит Бичәнтәев белән алып кайткан идек Тампередән, Финляндиядән. Һәм аны тапшырдык, хөкүмәтебез тапшырды һәм алар бастырып чыгардылар. Бу Казанда 2010 елда чыгарылган. Перевод на татарский язык Мусы Бигиева, Коран бу, инде уникаль басма бу. Мин тапшырган китапханәдә анда бик сирәк очрый торган шедеврлар бар, полиграфия шедеврлары. Ләкин ул менә шушы китапханәдә булырга тиеш һәм аны халык аның белән танышырга тиеш. Бу безнең халыкның байлыгы булырга тиеш дип уйлыйм. Тупланмада Коръәннең төрле халык телләренә тәрҗемәләре күп. Шунысы белән коллекция кызыклы да. Чөнки дин китабын гадәттә гарәпчә укыганнар яки тәфсир язганнар 19 гасырларда гына тәрҗемә итә башлыйлар. Шамил Закиров коллекциясендә 1911 елгы китаплар да бар. Шулай ук дини сувенирлар, шамаилләр дә тупланган. Шамил Закировның үз туграсын да күрергә мөмкин. Классик типтагы тугра. Һәм менә туграның үзәгендә анда янып, ялкынланып тора торган алсу кызыл чәчәк. Бу аның тынгысыз, шәфкатьле йөрәге символы. Монда һәрбер сызыкның
мәгънәсе бар. Туграның уң ягында, түгәрәк ишендә Коръәннән аят. Мен яхдиллаһи фахуал мухтади. Кемне Аллаһ җитәкләй, шул туры юлдан баручы. Чынлап та аның тоткан юлына туры килеп тора Шамил әфәнденең. Күргәзмә Кол Шәрифнең 15 һәм Шамил Закировның 75 еллыгына багышланган. Камал театрының элекке директоры рухи яктан бик бай, иманлы кеше була. Хезмәттәшләре аның бүлмәсе дә, күңеле дә һәр кемгә ачык иде дип искә ала. Шул ярдәмчел иде. Әгәр дә синең әтиянең авырый берәр скилс, ул кайсы врач нинди сөйләшә бара, фәлән сәгатькә ди китерәләр күрсәтә. Ул менә шул кадәрле, кешелекле, кешегә ярдәмчел кеше иде. Андый директорлар бик сирәк була. Камал театры тирәсендә күп еллар татарның бөтен мәдәнияты, сәнгате, бөтен тарихы, зиялылары, шәхесләре бөтенесе менә шул тирәдә әйләнделәр бер Камал театры тирәсендә. Бу әлбәттә аның шәхесе турында сөйли. Һәрбер гамәле халкыбызның рухына хезмәт итәме менә шуннан чыгып бәяләнә иде. Ул нинди генә эшләр эшләмәсенә тормышта аның ул башлаган эшләр шактый. Шамил Закировның Коръән коллекциясын соңгы тапкыр 5 ел элек тәкъдим иткәннәр. Күргәзмә Ислам мәдәнияте музеенда октябрьгә кадәр барачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.